Hürmetli rayondaşlar, esingizde bulsa biz Gaşıklar Günü oңайынан Toy Günü деген бәйге e'lon etgan edik. Анда инде безнең 20 якын пар белән фотолар килде. Үзләренең алар туй көннәрен җибәргәннәр иделәр. Һәм инде безнең менә бәйгегә нәтиҗә ясар вакыт җитте. Дөресрәге без аны ясадык инде. Бүген сертификатны җиңүче парларыбызга тапшырып китәбез. Тагы да шулай безнең конкурсларда катнашып барсагыз иде. Сез бит инде белүемчә Теләчедән шулай бит? Ага, Теләчедә яшисез. Ничәнче елда сез өйләнешкән идегез әле? 16. Ага, 16. Инде бәбиләр бардыр. 2 бәби. Менә бит сезне инде шушы матур Гашыклар көне белән котлыйсыбыз килә яңадан. Һәм сезне бүген кичке сәгать 7дә Ирис кафесында көтеп калабыз. Большое спасибо газете Телечинформ за предоставленную возможность, за конкурс. Спасибо большое, участвуйте в конкурсах. Вы выиграли. Огромное хочу сказать спасибо всем, кто за нас голосовал. Вечером будет фотоотчет.